42 толды. Шундай матур, грандиозный иттеріп күтіп кетті туған кен Уфада 1000 тамашашы арасында. Һәр берсе шешеклер белән, бүләкләр белән килә. Аллаһ Тәгаләкәем зурласын үзегезне. Меңе белән үзегезгә кайтарсын. Шиксез рәхмәтлемен. Озак еллар бергә иҗатта кайнап яшәргә насыйп булсын. Монда сөйләп аңлатып бетерерлек түгел бүләк. Әле күпмесегә син сынатам карарсың. Yerimden töründen yolda maşina yanartu kilsin sinen küşünden. Elde yarı tuğansın maladissin içmasam yaşay bölüp yaşaysın bit dağında şulay kılan. Elde yarı tuğansın maladissin içmasam yaşay bölüp yaşaysın bit dağında şulay kılan.